Әлеге балалар өчен кинога бару өчен бәйрәмгә әверелгән. Кино сеансы башланыр алдыннан бәдәни күңелләшү үзәге хезмәткәрләре ял зонасында махсус программа әзерләгәннәр. 5 кешедән торган 2 команда туплап балалар төрле конкурсларда үз осталыкларын һәм җитезлекләрен сынады. Соңыннан традицион яңа ел җырына кушылып әйлән-бәйлән уйнадылар. Мы играли слишки. Biz qorşarlara atıştık, eğlen-beylен уйнадык. Бик тә күңелле булды. Күңелләшү программасыннан соң мультфильм карау залына рәхим ит. Барысы да HD форматында. Шуның белән генә дә Грани күңелләшү үзәгендә чаралар тәмамланмый. Мы планируем проводить мероприятия. Biz мәктәп һәм мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен чаралар үткәрергә планлаштырабыз. Алар барысы да ял итү зонасында узачак. Барлык нурлатуларны яңа чыккан фильмнар карарга үзебездә көтеп калабыз. Килегез, бик күңелле булачак. Ждем, конечно же, на наши киноновинки. Мәдәни күңелләшү үзәге ачылган көннән күп вакыт үтмәсә дә, ул нурлатуларның төп тартылу урынына әверелде дә инде.